Алдагы тапшыруыбызда яңгырayacak кутлау сәламе Самара өлкәсе Жигулевск шәһәренә очачак. 9 гыйнвар көнне үзләренең алтын туйларын хөрмәтле милләттәшләребез Мусиннар гаиләсе Шамил Шабанович һәм Мәсүдә Зәкәриевна каршылаганнар. Аларны онтылмаслык гомер бәйрәмнәре белән ихлас күңелдән якыннары Самара шәһәреннән сиңелесе Нурия апа Хамзина, Расимя апа Сабирова, Вазифа апа Павлова, Эльфия апа Якубова, Абдульмяновлар гаиләсе, Рәис абы һәм Рәкиба апа, Урта Терешка авылыннан Фатхуллиннар гаиләсе, Шәүкәт абы һәм Сурия апа гаиләләре белән котлыйлар. Ярты гасыр бер-бересе белән бәйләнгән гомер еллары якыннарыбызны инде олыгайтып, әти-әни һәм әби-бабай да ясады. 50 ел сезнең кәләш һәм кияү булган матур туй көнегездән үтеп киткән. Абыебыз белән җиңгәбез Урта Терешка авылында очраштылар. Ул чак Мәсүдә апабыз мәктәптә укытучы булып эшләргә килгән иде безнең авылга. Абыебыз шофер булып хезмәт итә иде. Яңа кулат кысылуы яшь кызга абыебызның күзе төшә һәм алар тиз арада гаилә кырып җибәрәләр. Беренче кызлары Гөлнара дөньяга тугач, алар шәһәр җиренә күчеп китәләр һәм гомерләрен Жигулевскида үткәрәләр. Озакламый икенче кызлары Рималары да дөньяга аваз сала. Бәхетле гаилә буларак алар матур яшиләр. Абыебыз үз һөнәре буенча эшли, байтак елларны ерак, суык төньякта үткәрә. Ә инде җиңгәбез рәхмәт хатларына, почет грамоталарына лайык булып укытучы вазифасын үти. Бүгенгесе көндә инде икесе дә алар лайыклы ялда. Кияүләре Равил һәм Виталига да алар үз әти-әниләре сыман бик хөрмәт иткән кешеләр була алдылар. Ә инде 3 оныклары Раил, Амина һәм Руслан өчен җаннарын да кызганмаган ихтирамлы әби-бабаялар. Лайыклы ялда булсалар да, алар һаман тик тормый. Үзләренең дачаларында яшелчәләр, җиләкләр үстереп, әзерләнмәләр ясап, балаларына, бар туганнарына да өлеш чыгаралар. Алар икесе дә тынгы белмәгән алтын куллы кешеләр. Дөрес, туган авылда әти-әни йорты ябылса да, безнең якларга бары бер юлны онытмый яшиләр. Ике якны да тигез күреп, кунакка да килгәлиләр. Аларның кайткан чагы безгә дә зур бәйрәм. Җир астыннан юллар булмас. Исән чакта күрешик дип, юкка гына җырларда да җырланмый бит. Без аларга бары исәнлек, саулык теләп, алда бриллиант туйларында матур гына тигезлектә каршыларга язсын дибез. Кадерлеләребез, күпме юллар үттегез дә, күпме сулар кичтегез. Тормышны да бер мактадыгыз, бер сүктегез. Авыр мизгелләрдә дә бер-берегезгә терәк, бер-берегезгә кирәк булып, ярты гасыр инде яшисез. Сез бер-берегезгә таяныч, тормышка гашыйк булып, шатланып, гомер итә беләсез. Үрнәк булырдай балалар тәрбияләгәнсез. Тормышның нинди генә авырлыклары булмасын, бирешмәдегез, сынмадыгыз да, сыгылмадыгыз да, намуслы хезмәт юлы үттегез. Алдагысы да шатлыклардан, якты, аяз көннәрдән генә торсын. Исәнлек һәм күңел тынычлыгы телибез сезгә. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, алтын туегызга җиттегез. Ходай биргән олы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йыгын бергәләшеп тарту, ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнәп елаулар да бергә кичерелгән һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген. Субханаллах, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек, ныклык юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насып булсын бала, оныкларның игелеген сезгә күрергә, һәм безгә дә Ходай язса иде, бриллиант туегызга килергә.
кадерле Шамил Шабанович һәм Мәсүдә Зәкәриевна. Якыннарыгызның бар изге теләкләренә дә кушылабыз һәм алда да бары бәхетләргә төренеп, мәхәббәт эчендә яшәргә телибез. Алдагы җыр бәйрәм күчтәнәче булып сезнең өчен яңгырый.